Инвалид балалар арасында без нихәтлек тернәкләндерүне уздырабыз. Әйтәсем килә, безнең бит балалар мәктәпне бетерәләр, институтларга керәләр, һөнәрләрне алалар. Инде безнең хәзер беренче выпускник балалар инде кияүгә чыктылар, иләнделәр, иписән балалар үстереп яталар. Без әйтәбез, алар мәктәпләрне бетерәләр. Ләкин инвалид балалар өчен балалар бакчасына йөрү, мәктәпкә йөрү, инде мәктәпләрне бетергәч, ниндидер һөнәр алып эшли башлау, ул бик зур проблемаларның берсе. Менә бүген сез шушы өлкәдә яшәүче кеше буларак, ниндидер алга китеш бармы? Без сөйлибез инклюзивное образование дип инде. Һәрбер мәктәптә инвалид балалар укыйлар. Дөрес, һәрберсе класста утырмаса да, иде белем алсалар да. Хәзер шундый ылы мөмкинчелекләр бар, дистанционное обучение дип атала. Баланың башы эшләсә, Бик күпләре бик зиһенле, акыллы бик балалар. зиһенле, бик акыллы, бик һөнәрле. Хәзер безнең янга менә монда өстәл янына үзе дә шушы проблема белән кара-каршы очрашкан һәм шушы проблеманы җиңү өчен көрәшеп яшәүче әтине чакырыйк. Ул танылган шагыйрь Ләбиб Верон. Әгәр дә гаиләдә инвалид бала барлыкка килә икән, күп очракта әтиләр баш тарта, хатынын шушы бала белән ялгыз калдырып чыгып китә. Гомумән безнең Россиядә шушындый очраклар ирләрнең 50% ташлый икән хатыннарын һәм инвалид балаларын. Һәм шуларның нибары 4% гына аларга бергә яшәмәсә дә булышып тора. Ни өчен ирләр менә шушындый адымга бара? Түбән жанлы дигән сүз бар иде. Менә шушындый кешеләр, жаннары түбән, зәгыйф жанлы кешеләр генә менә шушындый адымга барадыр дип уйлыйм. Баласы белән хатынын ташлап китә, калдыра торган кешеләр. Әлбәттә, менә бу куркаклыкта бар әлбәттә. Бу әти кешенең дип әйтик, бу очракта әти кешенең үз гаиләсендә әти-әнисе моңа дөрес тәрбия бирмәгән. Үзе генә ярата торган кеше булып тәрбияләнгән. Менә сезнең дә бит гаиләгездә проблема килеп туган. Менә бу проблеманы сез ничек өйрәндегез чишәргә? Һәм әгәр дә инде беренче көннәрне искә алсак, менә иң беренче адымнар хакында сөйләп китсәгез иде. Безнең дә балабыз, дип әйтик, улыбыз Бәхтияр, инде ул 91 елны дөньяга килгән иде. Туганда зыян салынды. Сезнең өченче бала, Өченче балабыз, алдагы икесе кызлар иде. Тугач ук зәгыйф һәм җөрми иде. Безгә башта ук врачлар, табиблар дип әйтик инде, күп кайбер табиблар әйтте, балагызны хөкүмәткә тапшырыгыз дип. Бу очракта без түгел, ташлап калдырырга, бездән чыкмады инициатива. Инициатива чыкты табиблардан. Табиблар ягыннан чыкты. Табиблар шушындый киңәшне бирәләр. Алар мен уйлыйм инде күбесе яшь кешеләр бит инде без яшьләрне кызгану хиссе белән әйтә торганнардыр инде. Һәм хәтта өлкәрәгәч инде Чечен урамындагы баш врач бер ханым да безгә әле шушы бер 3-4 елларлык шул дине әйтте, тагын тапшырыгыз дигән кебек. Ничек тапшырасың баланы? Менә шушындый әйтүчләр булды. Һәм безгә әйбәт табиблар да очрады. Безнең бала җөргә тиеш түгел иде диделәр, безгә врачлар җөрми бу. Өметне эзделәр. Өметсез, бу балагыз мүкәүләү турында сүз дә бармый, үрмәләү турында яткан җирдә ятагына торган бала. Шулай да безнең бер массаж ясаучы бер табиб әйтте, без моны кичитәбез диде. Шушындый ярдәмне тойганнан соң, шым мәгънәсендә шактый Галиев урамындагы Ратнер клиникасында дәваланырга туры килде. Айдан айга дигән кебек 21 көн ятты. Ул тиз генә булга торган хәл түгел, җиллар үтте дигән кебек. Һәм менә мөгъҗиза дип әйтсәң дә бала йөреп китте. Ир кеше буларак, менә сез бу очракта, Ләбиб әфәнде, нинди киңәшегезне бирер идегез менә шушындый проблема белән очрашкан әти-әниләргә? Мин ике әйбер күрәм кешегә ярдәм итүдә. Берсе медицина ярдәме, сәламәтлек министрлыгы һәм табиблар ярдәме дип уйлыйм. Берсе рухи яктан ярдәм. Мондагы кешенең кеше сүзе, дугалар, дини яктан да һәм шулай ук менә теге журналлар, гәзитләр аша да кешене дәвалап була, матур сүзләр һәм диндер вакыйгалар булган хәлләр белән дә кешене аңлатып була. Менә шул кешенең гыйбрәтле язмышы да кай вакытта ярдәм итә. Берсе сыгып төшмәскә кирәк. Әлбәттә, хатын-кызларга инде җылап алу мин мәслихәт дип уйлыйм, җылап бушанып алу кирәктер. Туганнарының, якыннарының ярдәмен һәрвакыт тоеп яшәрсеннәр дип уйлыйм. Физик кимчелекле балаларның тәрбияләү, карауның бер теге нисе дәсә дип әйтим инде. Бу бер механизмы юк. Туры механизмы, системасы юк дип уйлыйм мин.
Менә мондай телде хәрәкәтләндерү үзәкләре бар, реабилитацион центрлар бар име, үзәкләр дип әйтик инде, алар бар, әлбәттә, шөкер, ул төрле районда төрлесе бар. Балалар бакчалары бар, шул уңай белән эшләнгән. Ләкин бер хикмәтле бер әйбер бар, менә безнең очракта. Астын юшый торган нисе бер ширек калды. Чөнки баш бирне бер эшләми, функция үтәлми. Шуңа күрә без аны үзебез өлгерсәк ителәбез, ярдәм ителәбез аңа. Менә шушындый балаларга һәм тагын аннан башка теге авыррак та характерлы балаларны менә бу балалар бакчаларында алмый. Аларга бик атлыгып тормыйлар. Алсалар да бер айдан, 2 айдан барбер ничектер җибәрәчәкләр. Без моңа инде бик күп җирләрдә шушындыйлар белән туры килдек. Балаларны алдылар, аннан беренче шушындый шарактан соң матур әйтеп аерышырга туры килде. Менә шушындый үзәкләр булмас микән димин. Чөнки менә кешенең яшәрише битәрлек акча эшләргә кирәк. Дөрес, теге балага инвалидлык өчен аңа күпмедер күләмдә акча бирелә, теге пособие, пенсия дигән кебек. Ләкин аның белән баланың акчасы белән яшәп булмый, үстереп булмый. Бүгенге көнне үзебез беләбез, заманасы шундый инде шартларда икән. Ата-анага эшләргә дә мөмкинлек булсын өчен, менә бу һич югы иртән менә шул 8-дән дип әйтик инде, 8-дән кичке 5-ләргә хәтле менә шундый үзәк юк. Ул андый үзәкләр бар, менә шундый балалар өчен юк. Айрыша зур ярдәм балаларның бу балаларга һәрнең үзенә аерым бер тәрбияче кирәк көне буена. Бер балага бер тәрбияче кирәк. Әтияне тынычлап эшләсен өчен. Һәм мондый очракта бу ата-аналар күпмедер күләмдә ул караган оешмаганмы, ана шушы тәрбиячегәме акчада түли алабыз. Менә без шундый нидә. Безгә инде шул хатынымның әнисе килеп булыша кыш көннәрендә карауның җайларын табабыз. Шулай кызларыгыз да ярдәм итә. Кызларыбыз Айсулу белән Ләйлә дә безнең һәрдаим антыга ярдәм итеп тора. Аннан соң безнең гаилә дустыбыз теге шагыйрь Зөлфәт абыйның хатыны Фирапа да безнең менә даими менә шу бәхтиярны караучыларыбызның без утыра. Менә шушындый очрак бар. Ләкин минем бу очрак булынды. Менә хөкүмәт югарылыгында министрлыклар, сәламәтләндерү министрлыклары ярдәм итсә, менә шундый берәр нәрсә чара булса, бик әйбәт булыр иде. Бер мәкаль бар, үз башына төшмәсә, кеше беркайчан бер нәрсә эшләми. Үз башына төшсә генә кеше селкенә башлый, уйлый башлый. Әгәр дә югары даирәдәге министрлар, зур түрәләрнең берәрсенең менә шундый баласы белән, шундый гаиләсе белән шундый вакыт ни булса, хәл булса, ул аны эшләргә тырыша башлар иде. Ләкин миндә юк бу, миңа кагылмый дигән кебек без шулай битараф рәвештә яши берәбез. Ләкин бу ниләргә күз йому бик киләчәктә күңелсезлекләргә китерергә бик мөмкин. Ләйбәп әфәнде, менә безнең тапшыруыбызның герой Наилә ханымга әйтер сүзегез бармы? Мин ул ханымга саулык, сәламәтлек телим. Менә балалары бик матур үсеп килә. Ул балалар аларның таянычлары булсыннар. Киләчәктә дә бик акыллы балалар, таныш булырлар да. Аннан соң менә мондый шыракта калган аналарга мин уйлыйм, Ходай Тәгалә ярдәменнән барып ташламый. Андый кешеләргә барып кайсы яктан да булса, ул аңа ярдәм итә. Спонсор булса, спонсорын китереп бирә, яки икенче яктан, шушындый мин ышанам. Наилә ханымга мин монда журналлар, китаплар алып килдем. Менә шушы инде теге Субханалла дигән әйберләр, монда дини ниләр дуга белән дә дәвалап була. Мин шусында беләм. Безнең улыбыз Бәхтиярны теге әбисе, хатынымның әнисе дип әйтик, теге адрак хылыксызларны бирак башласа, шакырып китерә дә, дуганы укып, тегене тынычлана шунда. Аннан соң әгәр дә кайшаганда инде безнең шул булыбыз үзе шул дугалыкларны ала да әбинең җитәкләп, әйдә миңа укы дип, менә шундый кырда килеп үзе килеп утыра, шунда тынычланып ята шунда. Менә мин моның файдасын менә Наилә ханымга әйтәм, шушы китапларны бирәм, балалар өчен чыгарган, салават күпер чыгарган газетләрне тапшырырсыз. Без бу китапларны аңлашылтыратырбыз һәм тапшырырбыз. Бик зур рәхмәт бу бүләкләрегез өчен. Кешегә тапшыру аша да, газетлар аша да без ярдәм итеп була. Шушы тапшыруны караган кешеләр, мин һәр хәлдә күпмедер кеше барбер үз башыннан инде дә булса фикер алып, киләчәктә ялгыш адымнардан сакланыр дип уйлыйм. Хөрмәтле тамашачылар, без еш кына дәүләтне сүгәбез, бу проблемаларны хәл итүдә хөкүмәт ярдәм итәргә тиеш дип җитәкчеләргә бармак төртеп күрсәтәбез. Еш кына үзебез гап-гади бер нәрсәне онытабыз. Без янәшәбездә булган безнең ярдәмебезгә мохтаҗ булучыларга битараф калабыз. Ни өчендер әле без һаман да инвалидларга, физик мөмкинлеге шикле булган һәм башка шундый авыруларга, кыргыйларга караган кебек карыйбыз. Алар үз гомерләрен 4 стена эчендә яшәп һәм шунда үз уйларына бикләнеп гомер кичерергә мәҗбүр.
Бүгенге тапшыруыбызның теләге дә сезнең күңелегезгә бераз булса да, менә шушы кешеләрне аңлавыгызны теләп, һәм шушы янәшәгездә, бәлки күршегездә, бәлки сез яшәгән урамда, бәлки сезнең туганнарыгызда мондый очраклар бардыр, аларга карата мәрхәмәтлерәк булсагыз иде. Һәм без барыбыз да мәрхәмәтле булып, шушы кешеләргә ярдәм итсәк иде, җылы сүзебезне әйтсәк иде. Чыннан да инвалид балалар бер ни белән дә ким түгел бездән. Шуңа күрә без аларга игътибарлы булырга тиеш. Дуслар, безгә хатлар языгыз. Безнең адресыбыз 420095 Казан шәһәре Шамил Усманов урамы 9-нчы йорт. Кара каршы тапшыруына. Әле безнең тамашачыларыбыз арасында үзләре инвалид булып та, шулай булуга карамастан балалар табып яшәүче хатын-кызлар да бар. Киләчәктә без алар хакында да сөйләргә телибез. Бәлки сез безгә үзегезнең язмышыгыз хакында язып җибәрерсез. Без хатлар көтәбез. Ә бүгенгә сау булыгыз, бәхетле булыгыз. Исән-имин яшәгез.